Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Шұқырларны ямадылар. Түбәнкамыда 2700 квадрат метрдан артық мейдан тәртипкә китерелә. Күчмә утырыш, депутатлар Сухрау авылы эшчәнлеге белән танышты. Хәтер көне 12-нче мәктәптә сәяси репрессия корбаннарын искә алдылар. Түбәнкамыда аның Татарстан күләмендә яклаячак. Конкурска инде мин 2015 елдан бирле катнашам. Бакый Урманчы исемендәге 2-нче гимназия китапханәчесе муниципаль бәйге җиңүчесе. НТРда кунакта 28-нче мәктәп укучылары экскурсияга килде. Быел Түбәнкамыда 2700 квадрат метрдан артык мәйданда шұқыр ямадылар. Булар иң куркыныч һәм авария хәлендәге участоклар. Эшләрне Алексеевск Дорстрой оешмасы башкарды. Ремонт сәнәгать зонасында урнашкан 2-нче автомобиль юлына да керде. Монда белгечләр заманча технологиялар кулландылар. Нинди хәбәрчебез белешеп кайтты. Сәнәгать зонасындагы 2-нче автомобиль юлы. Эшчеләр өлкән яшьтәге участокны яңарталар. Чокыр-чокырларны ямау өчен белгечләр заманча һәм нәтиҗәле ысул кулланалар. Ул карталар дип атала. Мы произвели ремонт картами на участке автомобильной дороги номер 2. Заманча технология юлның зыян күргән өлешен квадрат формасында кисеп алуны күздә тота. Аннары барлык пычрак чистартыла һәм шуны сыйфатлы асфальт белән тутырабыз. Бу ысул ремонтның ныклыгын тәэмин итә ди участок җитәкчесе. Эшкә 14 берәмлек махсус техника җәлеп ителгән. Автомобиль юлының яңартылган участогының гомуми мәйданы якынча 1000 квадрат метр тәшкил итә. Бу агымдагы елда ремонт планына кертелгән соңгы участок. Гомумән алганда быел Түбәнкамыда 2700 квадрат метрдан артык мәйданда чокырлар ямадылар. Бу иң куркыныч һәм авария хәлендәге юллар иде. Альбин Вәлиева, Гөлназ Җабарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Бүген Бердәм Россия җирле бүлекчәсе вәкилләре Сухрау авылында күчмә утырыш үткәрделәр. Депутатлар балалар бакчасы, мәктәп эшчәнлеге белән таныштылар. Кунакларны иң гаҗәпләндергәне күп кырлы гуманитар эш юнәлеше. Сухрау авылында яшәүчеләр хәрбиләргә кулларыннан килгәнчә булышалар. Маскировка челтәрләре үрәләр, солдатларга тәм-томнар җибәрәләр. Иң яшь волонтерлар балалар бакчасына йөрүчеләр булса, өлкәннәре 80-ннән өстә. Авыл клубы гуманитар ярдәм җыю пунктына үрелә. Әлеге торак пункттан хәзер 22 ил сакчысы ватанны саклый. Аларга багышлап фотоконкурста оештырырга булганнар. Сәяси репрессия корбаннарын искә алдылар. 12-нче мәктәптә хәтер көне узды. Теләге булган һәркем музей экспонатлары белән танышып, шулай ук актлар залында концерт оештырылды. Исегезгә төшерәм, озак елларга сузылган фаҗигале вакыйга нәтиҗәсендә меңләгән кеше хөкем ителгән. Түбәнкама шәһәре һәм районында җан өшетерлек вакыйгаларны күңелендә саклаучы 86 кеше яши. Бүген алар бергә очрашып, укучыларга авыр еллар турында сөйләделәр. Күбесе дәһшәтле елларда әле сабый гына булсалар да, гаиләләренә килгән авырлыкны яхшы хәтерлиләр. Балы консерваларын сатып алганда игътибарлы булырга киңәш итә Роспотребнадзор белгечләре. Ул агулануның иң авыр формаларының берсе. Зыян күрүченең нерв системасын зарарларга сәләтле ди табиблар. Шик барлыкка килсә, кичекмәсән ашыгыч ярдәм чакыртырга кирәк, чөнки авыру стационарда дәвалануны таләп итә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077.
Һәр китапның эчтәлеген, кайсы киштәдә сакланганын яхшы белә. Түбән Кама районының иң яхшы китапханәчесе Бакый Урманчы исемендәге 2нче гимназиядә эшли. Гөлнара Галимова конкурсның муниципаль этабында җиңеп, үзенең югары профессиональлеген исбатлый. Хәзер ул Түбән Камадан Татарстан күләмендә яклаячак. Китапханәченең эш көне белән безнең шу төркеме танышты. Әлеге гыйлем сарайын гади зал дип әйтергә тел әйләнми. Гөлнара Галимова аны тылсым көченә ия булган мәгълүмати китапханә үзәгенә әйләндереп куйган. Монда балалар дөньяларын онытып, рәхәтләнеп китап уку ләззәтен татый. Педагоглар исә мәктәп дәресләрендә актив куллану өчен конспектлар дәфтәренә кирәкле мәгълүматлар туплый. Китап фонды бай, 24 000 басма, шуларның яртысыннан артыгы дәреслекләр. Китапны инде укыйлар уку планы буенча дип әйтсәк була. Зур класслар, кичкенәләр инде үзләренең вакытлары булганда, тәнәфес вакытында һәр вакыт шушы китапханәдә алар. Гөлнара Галимова һөнәренә 18 ел тугры. Быел Түбән Кама районында иң яхшы китапханәчесе дип танылды. Һөнәри конкурсның муниципаль этабы йомгаклары шундый. Конкурска инде мин 2015 елдан бирле катнашам. 2015 елда 3нче урынны алдым. Аннары 17 елда катнаштым, лауреат булдым, 19 елда урын алдым. Һәм менә шул катнашуның нәтиҗәсе булып 2025 елда мин инде 1нче урын алдым. Хәзер Түбән Камалы иң яхшы китапханәче конкурсының республика этабында шәһәр данын якларга әзерләнә. Бүген бездә 28нче мәктәп укучылары кунакта булды. Малайлар һәм кызлар телекомпанияның тарихы белән танышып, төрле бүлек хезмәткәрләре белән оралаштылар. Үзләрен алып баручы ролендә дә сынап карадылар. Быел НТР 30 еллыгын билгеләп үтә. Ул үз эченә төрле бүлекчәләрне берләштерә. Телевидение, 2 радио, 2 газета, интернет-сайт. Бүген укучылар журналистлар белән оралашып, кызыксынган сорауларын бирделәр. Шулай ук журналистик өлкәсенә багышланган музей белән дә таныштылар. Ул шәһәрдә бердән-бер. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Матур кичләр сезгә.